Hayırlı saatte hürmetli jürmün süyüşü tamaşaçılarımız. Efirde yine sizin hatlardan tüzülüp işlengen şın көңілден muzikal kutlovlar programısı. Bugünkü жылы iştelikli kutlov hatımız 70 yaşlık motor gümür beyremin korşu oluşu Halide Kamilan kızı Galimxanovaga bağışlana. Yofraklar sargaydı, күзләр җитте. Тирә-як алтын су төсендә, шушындый мәлләрдә тугансың. Бар төсен күзләрнең җыйгансың. Җәйләр дә үтте, яңгырлы көз килде. Торналар киттеләр көньякка. Утлар кабынды иләрдә. Җылы сүзләр бар сезгә сөйләргә. Bugün bizning yaratgan әниебезнең, дәү әниебезнең, тормыш иптәшемнең, Galimxanova Halide Kamilan кызының туган көне, 70 яше. Кадерле без 1950 елның кояшлы көнендә, 25 сентябрь көнне Илеш районының Үрмәт авылында гаиләдә көтеп алган беренче бала булып дөньяга килә. Бәләкәйдән ул уңган, тырыш, акыллы, тәртипле булып үсә. Сылу кыз булып үсеп җиткәч, үзенең булачак тормыш иптәшен Ильясны очрата ул. 2 яшьрәк 1971 елны Үрмәт авылында матур итеп гаилә кырып җибәрәләр. Гаиләләрен түгәрәкләп бер артлы балалары туа. Хәзер инде балаларының балаларын, ыныкларын тәрбияләшә алар. Безнең кадерләребез, әти белән әниебез бер-берсенә терәк, таяныч, тугры булып, тату, матур итеп яшиләр. Аллага шөкер. Һәркем өчен үрнәк алар. Без сөекләребез белән горурланабыз. Безнең әни сабыр, гади, ашык йөзле, улы җанлы, аш сугада, камыр ризыкларына да бик оста. Җәй буе бакчада яшелчә җимеш, гөлләр үстерә ул. Үзенең бай тормыш тәҗрибәсенә таянып, барлык якыннарын тыңлап, киңәш бирергә әзер ул. Бик ярдәмчел һәм юмарт ул. Тормыш сынауларына сынмый, сыгылмый, бик нык авыр булса да, балаларын кайгыртып яши. Без аңардан арыдым, ял итеп алырга дип әйткәнен ишеткәнебез дә юк. Бүгенге көндә без 2 кыз тормышта үз юлыбызны табып, зур табынга җыелганбыз икән. Бу әлбәттә безнең генә түгел, ә синең дә уңышың. Синнән башка без бу дөньяга килмәгән булыр идек. Гомумән, ул чагында без бөтенләй дә булмаган булыр идек. Инде без үсеп, үзебез әти, әни булгач та, үз тормышыбызны коргач та, туган йортыбыз һаман үзенә тарта. Чөнки анда син бар. Без бу өйгә тормыш авырлыкларыннан, мәшәкатьләреннән беразга гына булса да, вакытлы булса да, бала чакка әйләнеп кайтыр өчен җыелабыз. Матур итеп куанып каршы аласың, борчылып озатасың. Тагын китәләр дип боекма. Кайларда гына булсак та, кайларда гына йөрсәк тә, безнең күңелләр һәр вакыт синең җаныңда. Нинди генә эшкә алынсак та, без аны үзебезнең генә түгел, сине дә ким-хур итмәслек итеп башкарып чыгарга тырышабыз. Чөнки монда үзең өйрәтеп, кеше арасында ким-хур итми, яратып, сөеп үстердегез. Нинди генә кыенлыклар булса да, сиздермәдегез. Без моның өчен әни, сиңа бурычлыбыз. Бу изгелекне яхшы гамәлләребез белән, игътибарыбыз белән сиңа бурычлыбыз. Бала чакта без агырткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде. Авыр сүзләр әйткән булсак, рәнҗеткән чаклар булса, гафу ит. Әни, гомерең шатлык белән үтсен.
әти белән бергә атлап озын юллар узсын. Гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып яшәгез. Безнең туган йортыбызның яме син бит. Без сине яратабыз, яратачакбыз, яратырбыз. Рәхмәт сиңа, әни, яшәгәнең өчен, рәхмәт сиңа яшәткәнең өчен. Балам диеп күз нурларын жәлләмичә, кайткан сайын назлап, сөеп, йоклатканың өчен. Иң изге теләкләр белән сине хөрмәт итүче тормыш иптәшең Ильяс, кызларың Эльвира белән Рөстәм, Гөлназ белән Ленар, аныкларың Юлия, Азалия, Карина, Эмилия. Хөрмәтле юбилярыбыз Халидә Камилан кызы. 70 яшьлек олы юбилейгыз котлы булсын. Сез иң кадерле кешеләрегездән бик тә лаеклы, җылы, назлы сүзләр ишеттегез. Инде киләчәк көннәрегездә дә сезгә балалар бәхетендә тигез, парлы булып, тормыш бүләк иткән һәрбер якты көннәрне бергә шатлык, сөенеч хисләре белән генә каршылап, тыныч, имин гомер итәргә насыйп булсын. Җырыбыз сезнең күркәм бәйрәм түренә юллана. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырамнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырамнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширәм, киткәндә ярты күңелне шунда калдырып киләм. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, гөлләргә күмелеп әни, тәрәз каршында көткән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырамнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырамнарын. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырамнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырамнарын. Кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырамнарын.